Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Кроссовкаларны Берцага шәһәрнең 18 егетен армияга озаттылар. Алар кайда эләкте? Катлаулы сюжет һәм тирән мәгънә. Чаллыга Муса Җәлилгә багышланган спектакль белән Оренбург татар драма театры килде. Татарстанда яшәүче тагын 37 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 13 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек мәгълүматларын Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 22 апрельгә Татарстан буенча барлыгы 20170 авыру очрагы теркәлгән, аларның 17263 терелгән, 29-ы узган тәүлектә. Шәһәрдә булачак солдатларның беренче төркеме армияга озатылды. Егетләрне озатырга туганнары һәм дуслары килгән иде. Бер елга Чаллының 18 баһадиры кроссовкаларын солдат итекләренә алыштырачак. Частьләргә бүлү нәтиҗәсендә аларның кайда эләгүләре турында безнең материалда. Илназ Зиннатшинга 18 яшь, ул хәрби диңгез флотына эләгергә хыяллана, ләкин аны ракета гаскәрләренә билгеләгәннәр. Ул Чаллы егетләре белән бергә Йошкар-Олдагы шефлык частенә алынган. Впечатления нет, нету ни впечатлений пока что. Шок только. Күз яшьләре, кочаклашулар, хис кичерешләре белән күңел тулган. Сәгать иртәнге 5 булуга карамастан иң якын кешеләре егетләрне армиягә озатырга килгән. Әниләре күз яшьләрен чак кына тыеп тора, ә егетләрнең дуслары котлау сүзләре кычкыра. Мин малаемны озатам улымны. Нишлисең инде? Хәерле җоллар инде исән мин әйләнеп кайтырга ясым. Менә шул ничек киткән, шул килеш сәламәт булып, дөрстаны түгел булып кайтырга яссын, очрашырга яссын. Призывника молодого приводили. А кем он вам является? А? Кем он вам является? Племянником. Грустно было? А? Грустно было? Конечно, грустно. А гордость за него? Обязательно, обязательно. Но он такой, он уже боец практически. Язгы чакырылышта бу армиягә озатылучы беренче төркем. 15 июльгә кадәр тагын берничә төркемне хәрби хезмәткә җибәрү планлаштырылган. Мы планируем отправить в этом году более 300 ребят. Сегодня основная отправка пошла в нашу подшефную воинскую часть. Но будут небольшое количество ребят по желанию отправиться и в другие воинские части по направлениям. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, хәрби хезмәткә алынучылар армия сафларына китер алдыннан COVID-19-га тест үткән. Булачак солдатларны хезмәт итү урынына кадәр илтүче транспортны дезинфекцияләгәннәр. Моннан тыш теләүчеләр хәрби частьләрдә коронавирустан прививка ясата алачак. Айгөл Низамова, Александр Кощеев, яңалыклар. Быел мәктәпләрдә чыгарылыш кичәләре гамәлдән чыгарылмаячак. Бу хакта Мәгариф һәм фән министры Сергей Кравцов белдерде. 2021 елда мәктәпләрдә чыгарылыш кичәләре Роспотребнадзор таләпләрен исәпкә алып үткәреләчәк. Исегезгә төшерәбез, 2020 елда коронавирус пандемиясе аркасында Россия укучылары һәм студентлары өчен чыгарылыш кичәләре онлайн форматта узды. Котлаулы сюжеты һәм шул ук вакытта тирән мәгънә бер генә тамашачыны да битараф калдырмады. Чаллыга Муса Җәлилгә багышланган спектакль белән Оренбург татар драма театры килде. Спектакльнең бар матурлыгы нәрсәдә һәм авторлар төп фикерне җиткерә алдылармы? Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. Ушлашмады да, кул да биреп китеп тормады. Марсель Рахматуллин Мирхәдер Фәйзи исемендәге Оренбург драма театрында инде 14 ел эшли. Зур тәҗрибә булуга карамастан актер һәр рольгә җитди әзерләнә. Тамашачыга сугыш чор атмосферасын тапшыру җиңел түгел ди артист. Ул Муса Җәлил ролен башкара. Без менә шушы бинада беренче тапкыр Чаллы шәһәрендә без менә үзебезнең коллегаларыбызны менә котлыйбыз, алар өчен куанабыз. Безнең өчен дә ничектер менә горурлык, безне шулай каршы алу, шулай хөрмәт итү, шулай менә безне монда тамашачы ярата. Алар ничектер башка төрле безнең спектакльләргә карыйлар, ничектер башкачарак игътибар итәләр. Спектакль үзенчәлекле, ул шагыйрь әсәрләре буенча төзелгән һәм Муса Җәлилнең тормыш юлын үз эченә ала. Ул спектакльдә үзенчәлекле, чөнки ул
драматик, музыкаль һәм шундый ниләрдән төзелгән әсәр ул. Без аны шул Муса Җәлилнең иҗатына нигезләнеп, аннан соң Туфан абыйның пьесасыннан алып үзәк, Риза абыйның, Ишмуратовның пьесасына шундый ниләр төзеп эшләдек. Оренбург театры Чаллы шәһәренә спектакльләр белән беренче тапкыр гына килми. Оештыручылар сүзләре буенча спектакльләр Татарстанда да, Оренбургта да үз тамашачысын таба. Оренбург татар дәүләт драма театры бездә кунакта һәм әлбәттә без рәхмәтебезне белдерәбез бөтен дөнья татар конгрессына, чөнки алар Оренбурглыларны чакырдылар һәм без шәһәрдәшләребезгә шундый гына матур спектакльне күрсәтә алабыз. Оренбургларны күптән көттек, без аларны сагынып, күптәнге дус театрыбыз. Айгөл Низамова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Быйыл Чаллыда Сабантуй гүзәлен сайлап алу туры 24 апрельдә үтәчәк. Бу бәйге традицион рәвештә 1993 елдан бирле оештырыла. Анда 16 яшьтән алып 25 яшькә кадәр кызлар катнаша ала. Иң мөһиме татар телен камил белү. Исегезгә төшереп үтәбез, берничә катнашучы узган ел ук сайланган иде, ләкин илдәге эпидемиологик хәл аркасында Сабантуй гүзәле бәйгесе үткәрелмәде. Финалда кызлар үзләре белән таныштыру карточкасын һәм иҗади номер тәкъдим итәргә тиеш булырлар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 23 апрель көне сәхәр 1 сагать 18 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 18 сагать 52 минутта башлана. Белгечләр ураза тоткан вакытта сәламәтлеккә зыян килмәсен өчен туклануга зур игътибар бирергә киңәш итә. Кирәкле минераллар һәм витаминнар тиешенчә алуы, җиләк, җимешне күпләп ашарга тәкъдим ителә. Әйтик, сәхәрдә алмашасаң, эчәсең килү кими икән. Сәхәргә иремчек, сөт өсте хәләл иттән әзерләнгән шулпа бик әйбәт булачак. Шулай карабудай, тарым, дөге боткалары да тугылыклы. Кичкә шулай ук ит шулпасы, тавык, балык ризыклары пешерергә мөмкин. Ураза вакытында ризыкны кояш баеганнан соң таң атканчы азазлап ашасаң яхшы, күбрәк су эчәргә кирәк. Тоткан розаларыбыз кабул булсын. Бүгенгә шулар иде. Мин Арина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Московский гуманитарно-экономический университет ведет набор по специальностям высшего образования: юриспруденция, экономика, менеджмент, а также научное и заочное обучение в колледж по специальностям право, экономика. Нижнекамск, улица Ахтубинская, 2. С 19 по 25 апреля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Грин, 1-й этаж. Международная программа шоу слонов братьев Гертнер уже в Набережных Челнах. Только завтра, в день открытия главной кассы на территории цирка, все билеты по 300 рублей. Успейте занять лучшие места.